Хәерле көн, Татарстан. Әссәламу алейкум, хөрмәтле милләттәшләр. Бүген изге җомга көн. Календар битләрендә 23 октябрь. Барчагызга уңышлы көннәр теләп, хәерле сәгатьтә тапшыруыбызны башлыйбыз. Студияда мин, Айзилә Батырханова. Аралашу, мәгълүмат алмашу чыганаклары тормышыбызга үтеп керү белән, һәр көн хәерле иртә, уңышлы көннәр, ә җомга көннәрендә җомга мөбарәк булсын кебек фотосурәтләр җибәрү күркәм гадәткә әйләнде. Менә бүген дә якыннарыбызның кәефен күтәрик. Ни хәлләрдә яшәп ятасыз дип булса да хәбәр җибәрик. Ә безнең тапшыруыбызның күркәм гадәте һәр җомга вәгазь тыңлау. Рамазан мәчетенең имам-хатибы Солтан хәзрәт Мөрадимов гыйлемнең дәрәҗәсе турында сөйләп китәр. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hürmetli din kardeşler, Cuma günleri mübarek bulsun. Şuşu gün Allah-u Teala rahmeti bilen, Allah-u Teala nuru bilen mul bulsun. Bugünkü günde biz sizin bilen gıylımның derecesi turunda bilişirbiz. Allah-u Teala gıylımni alu bik derecelegen. Hatta Kur'an'da ingen ayetlerinin birisi, ol da indi ikra, oku, İran gıylımni arttır. Hem Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam hadislerin birisinde ayta, el-hikmetu dalletul muslim enne vecedeha fehuve hakkun nasi biha. Müslüman kişi her daim hikmetni, akıllı sözünü, gıylımni izlevde bulurga tiyiş. Koyagına tapsa da, fen ilkesinde, din ilkesinde, ol şu gıylımni alıp, özüne hem başkalarga fayda getirege tiyiş. Ama da lakin gıylım iki türlü bula. Bar gıylım məlumat bularak faydalı bulgan, hem ziyanlı bulgan. Koy vakit buğungi künde bir küp məlumatlar internet şilterinde de koyagına koramasan, türlü gıylımlar, məlumatlar var. Ama da lakin məlumatlarını alganda biz onun dürüst ikenligin isbatlarga tiyiş biz. Hak söz ikenligin hem faydalı buluğun kararga tiyiş biz. Eğer de biz kirli xotlu gıylımlarını toplasak, hem ol gıylımlarını işitken her bir sözünü başkalarga tarata başlasak, ol vakitte Peygamberimiz ayta, ol yalgan sözü de bulurga mümkün. Şuna göre, hatta aşağın vakitte biz bitinde nerse tapkan şunu ağızga tığa başlasak, ol vakitte hiç şeksiz irtemizsizmi biz tıgılaşak biz hem indi insağında ağulanacak biz ol riziklar bilen. Biz faydalı, pişken, hem indi temli, tatlı, ballı riziklarını gına kababız. Şulay yok gıylımlarını da alganda biz faydalı gıylımlar bilen özümüzün akılımızı, zihnimizni arttıra turgan, məlumatlarimizni, faydalı məlumatlarimizni arttırıp, başkalarga da, özümüzge de fayda ketire turgan məlumatlar bilen көңілімізге ruhi yaktan ösüşke itere turgan gıylımlarga iya bulup Allah-u Teala'ga yakın ayırga nasip eylesin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Безнең халык элек-электән сынауларны намус белән үткән. Тормыш авырлыкларын да эшләп, оптимистик җырлар белән күтәргән. Моңа без тагын бер кат Буа дәүләт драма театры тәкъдим иткән Фатыйма спектаклен карап инандык. Узган атнаны, ягъни 12 октябрьдән 20-сенә кадәр Татарстанның халык артисты Раил Садриев җитәкчелегендәге Буа дәүләт драма театры Казан тамашачысына үзенең иң яхшы спектакльләрен тәкъдим итте. Елаттылар, җырлаттылар, уйландырдылар. Барысы да булды. Буа театрының гастрольләре Тинчурин театры бинасында тормыш җыры пьесасы буенча куелган Фатыйма спектакле белән башланып китте. Бәхеткә юл кайдан? Барыня спектакльләре Вырыпаев пьесасы буенча куелган Иран конференциясендә Казан тамашачысы бик яратып кабул итте. Спектакльләрдән тыш филармония сәхнәсендә Раил Садриевның туган көне уңаеннан самавыр тирәсендә чәй кичәсе узды. Чәй эчү мөмкинлеген Роспотребнадзор чикләсә дә, кичәсе шәп булды. Халыкны берләштерү өчен тәрбияләү чарасы буларак, менә сәхнәгә шундый көн темасына багышланган әсәрләр
олып чыкканнар һәм аларга эшләрендә дә, киләчәктә дә нык сәламәтлек, уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт аларга. Раил әфәнде, исәмесез? Күптән түгел Казанда Буа дәүләт драма театрының гастрольләре узып китте, еме? Әлбәттә, инде быелгы вазгыять дөньякүләм пандемия үзен нык сиздергәндер. 2020 елда 4нче тапкыр әле Буа диалог киңлегендә милли театрлар фестивале дә узарга тиеш иде бит. Пандемия bu сиздирмешә калмады, но шуңа карамастан тамашачының килүе, тамашачының спектакльләрне каравы куандырды, шатландырды. Инде фестивальгә килгәндә ул нинди шундый бер зур тир булып тора. Безнең инде бар-баран күчерелде ул, күчерелде, чөнки май аена, безнең ел сайын май аенда булырга тиеш ул. Май иң матур вакыт. Безнең якларда да, гомумән Татарстанда да килгән кешегә киләсе кунаклар шактый, 12 илдән менә планга киткән идек без. 12 илдән 48 театр, 1082 кеше. Күз алдына китерегез, менә Израиль белән Иран янәшә сәхнәләрдә уйныйлар, бер сәхнәдә уйныйлар диярлек. Шундый кешеләрне берләштергән диалог киңлегендәге бу фестивальнең Буа өчен, гомумән безнең якта яшәүче тамашачы өчен, төбәк өчен, Тәтеш, Апас, Каму тамагы, Чүпрәле, Кайбыш районнары өчен бик әһәмиятле бер дип саныйм мин. Андый күләмле әйберләрнең ул якларда ала еш булмый, булса да әллә нигә бер генә, монда инде ел сайын диярлек шундый зур үсә бара торган фестиваль. Буа дәүләт драма театры гел эзләнүдә дип әйтергә була. Сез менә кыю рәвештә төрле авторларны сәхнәләштерәсез, Россия, чит ил авторларын дип әйтергә кирәк. Бу бит үзенә күрә бер тәвәккәллек сорый. Театр бит инде ул тере организм, ул үсәргә тиеш. Аннан бүгенге шушындый интерактив заманда син әгәр дә утырып торсаң, ул ярый Казанда да ярамый. Тамашачы бик тиз, шулкадәр бызык тамашачы, бызык дигән сүз дөрес аңлагыз. Бызык ул аны быза. Аны каналлар күп, телевидениедә, интернет быза. Чөнки аның сайлау мөмкинлеге киң, зур, бик күп. Шулай булгач, инде син бу ада ничектер читтәрәк шикелле торасың, синең тамашачың төрле һәм күпчелек спектакльләрен тәгәрмәчтә үтә. Бу ада без уйныйбыз, безнең 96% спектакльләр читтә үтә. Шул нитән безнең иң кирәкле адымларның берсе булган әйбер ул иҗади һөнәри лаборатория. Менә быел ул үтте. Пандемия карамастан инде ишеккә шакып тора иде, теге вирус керәм ашыгыз, сезнең ана лаборатория бар икән, нишләп ятасыз дип шулай килеп кергән вирусны ишекне тотып торып, без инде кертмичә бер атна эчендә лаборатория үткәреп, әле театрларына каршы алдык. Кузбастан килгән Прокопий театрын, безнең дус театр, һәм театр, академия театры, армия, үзәк театрын. Менә шушы әйберләр үстереп, ничә ел рәттән без long list, short list, алтын битликнең, аннан соң инде битлик плюс, маска плюс алдык. Менә быел Этнә театры белән бергә. Шуннан Сербиядә гран-при алып кайттык. Славия фестиваль 8 ил арасында, анда Испания, Болгария, нинди Словакиялар килгән. Булар арасында без ике телдә уйныйбыз. Ике телдә уйныйбыз, чөнки бу безнең артистларны үстерә. Менә Иран конференциясе уйнаганда без пирамида уйнадык, күрсәттек, тәкъдим итү булды. Ничек бәхәскә дә кирдек, но шуннан соң инде халваңлады, чөнки ул телне бызгач ничектер үзгәрә. Тамашачының төрле катламына аңлаешлы булсын өчен без бу Иран конференциясын урыс телендә ясадык. Аннан соң барыны үсеп килүче балалар менә кызганычка каршы интернет бүген бик каты татар телен үтереп үстендә эшли. Кызганычка каршы алай теләми дә ул интернет. Шулай килеп чыга. Бәләкәй генә балалар Актаныштамы, Мамадыштамы, Буадамы чип-чит татар авылларында урысча сөйләшәләр. Бу шушы интернеттан кергән галәмәт, интернеттан килгән, анысы менә мультфильмнарның мин Маша Медведь дип әйтте берсендә. Менә шул Маша Медведьтән генә башланып китте татарның шушындый урыслашу, масса күләм урыслашу процедурасы бер 10 еллык, 5-10 еллык типендә. Шуңа күрә уйнарга туры килә спектакль бар бит әле план, ә без менә Муму спектакленә нигезләнеп Мин укып чыктым, режиссер тәкъдим итте Иван Тургеневның әнисенең хатлары. Әнисенең 5 меңнән артык булган ниләре, крепостныйлары, ул шунда бар иде. Шундый кырыс, шундый
канышкыш хатын булган. Иван аның белән инде ул шугал балалар белән аралашырга тели, балалар инде шетилдә яшиләр. Күрәләр анасының инде явыз икәнен, инде гамәлләр кыла ул кешеләргә каршы. Шуңа аның хатларын алмыйлар, әтиге ашынып яза. Менә шул гамигизләрме эшләнгән спектакль, олылар да карый торган спектакль килеп чыкты. Ул безнең фестивальләргә чакырыла торган спектакль. Ул бик каты авыр әйбер бар. Бер фестивальникын куялар да ул онытыла. Фестивальгә барып кайтты, ул призлар алып кайтырга мөҗ. Ләкин ул әлбәттә артистлар үстерү өчен һәрбер спектакль кирәк. Төрле спектакль кирәк. Менә син әгәр аны халык да яратып карый, спектакльдә килеп чыкты, фестивальгә да алдылар. Менә бусы ни? Мин монда бер шундый момент, менә Бәхеткә юл кайдан спектакле. Зифа Кадырованың әсәре буенча куелган. Зифа драматург түгел. Кукумарада беренче Ширкану алга Кукумарага куйдык. Чөнки Кукумара шундый иң күп китап укучы районнарның берсе. Анда сәнгатькә иң гашык кешеләр яши дип уйлыйм мин. Алар синең битеңә шулай шәпәп әйтәләр, тырмасы бер абзый килгән. Чыкты сәхнәгә биткәч. Бу әйтәмгә мин Раис Садриев дигән артистны гомумән танырга теләмидем. Аның барлыгы мин экранда күргәч телевизор бүтән нигә күчә идем. Чөнки кырынмаган чырай, аңлашылмый торган сүзләр, сөйләм, тиндир тынык тавыш. Аннары сатира театры, ничегінде шундый мелодрама, кызганыч Зифаның 20 ел дәверне үз ичине алган, Шаулы, Камас өлешенә бәйле әсәрне ничек күрсәтә ала 2 сәгать дәвамында. Әле санаган 73 персонаж катнаша. Шуларны ничек ачып бирәләр? Ничәсе бу икән дип бу бездән сүгәргә дип килгән кеше сәхнәгә чыгып үзенең искитерлек безнең канатландырылык сүзләрне әйтте, безнең өчен искитерлек тамашачыга. Чөнки 15-20 минут алкышлар, үзебездә моны көтмәдек. Мин курка гына моны алтын битлекнең быелгы аларны үзәр тора, председатель рәисе, алтын битлек премиясының фестиваленең Глеб Сетковскийны бу вакыт чакырдык. Ул килде тагы бер эксперт белән, Александр Александрович Вислов белән, безнең тәнкыйтьчеләрне без курка гына мин бүтән спектакльләрне күрсәткәч, шушы спектакльне кич күрсәтәбез инде. Чыктым, мин әйтәм инде бу бытовой, безнең тамашачыны өчен менә ул бик безнең яратып укыла торган шундый ни, ул хәтта гүзәл якынында рейтинг буенча татарлар арасында узып китте күпкә дип инде. Шо аңлатам. Шундый штука турмайлардан драматург булган, үзе безнең ши татар, шундый татарның табигатын, аның көн күрешенә нигезләнеп эшләнгән әсәрләр яздырган безнең Башкортстаннан килгән татар хатынының әсәре дип сизгәр кай проблемага шундый күзем карарсыз дип чыгып башлап җибәргән идек. Биткәч мине чакырдылар. Больше такого не делай дигән балаларны бурыч әйтеп. Бу спектакльне без фестивальгә чакырабыз. Бу беләсең ничек килеп чыккан сезнең? Москва слезам не верит. Просто вторая серия диделәр. Без инде малар арасындагы шуннан соң җирәйт итеп чыгып алып чыгып киттек Бәхеткә юлга тагында шал менә һәрбер җирдә без аны икешәр тапкыр куярга мәҗбүр булабыз. Чөнки иң уңышлы проектларның берсе. Раил әфәнде, бармы менә шундый спектакль, пьесалар? Менә сез аны уйлап йөрисез, алыныргамы, алынмаскамы? Менә ничектер тәвәккәллек җитеп бетмәгән. Бар, әлбәттә, бар. Әлбәттә бар. Ул безнең татарның классикаларында Американың яшы, аны ничек кирәк, ул актуаль да шикелле инде. Шыр да шундый үзгәреш шырына ниндир нептан күчүп, кырысрак вакытларга дәүләтнең. Менә бит хәзер беләсезме, дәүләтнең ниндир бер этапы битә шыры, ниндир шундый бушлык мидим инде, ниндир идеология юк, ниндир дәлбәт ниндир умыртка баганасы яши алмый. Ниндир тәртип булырга тиеш. Аның законнары, кануннары булырга тиеш, законнар эшләргә тиеш. Мас тулы күләмдә. Шуңа булгач, ниндир патриотик әлбәттә әсәрләр булырга тиеш. Ничек кенә сүкмәсеннәр, тәрбияви әсәрләр булырга тиеш. Тәрбияви менә син моны кара да тәрбияләсен дигән сүз түгел. Карап үзе халык нәтиҗә ясарга тиеш. Ул безнең ни шикелле булырга тиеш, бәдия шикелле, Биг Мак шикелле. Мин шулай дим. Менә бу кеше аның истәге теге тәмлесен ашады, пудрасын ашады, бик ана кимдер дигесен ашый, кимдер йөземен, кимдер инде кыртын ашый, кимдер төбен яратып, бөтен кимдер кулпулайым кабул ятырган шундый тамашачы әкертеңгә тәрбияләнгән тиеш. Терелешә алырга тиеш. Куркана без мин бар әсәрләр, мин безнең проектка да кертергә торабыз. Гаяз Исхакимовна. Бу лабораторияда эшләде Искәндәр Сиражи.
Ул туры әлбәттә драматург түгел, журналист. Аны безгә тәкъдим иттеләр тәнкыйтьчеләр. Менә шундый ни бар дигән Кысметдин тәүбәсе, без инде һәрминаларга тотынырга торабыз. Ничек килеп чыга? Ансы инде режиссер белән актерларның, театрның үзенең процессы, эшләү дәвре. Раил Садриевны Буаз театрынан башка, Буаз театрын инде Раил Садриевтан башка күз алдына китереп булмый, сез бер бөтен. Шулай да әйтәсе килә, менә сезгә бик күп яшьләр килә сезнең театрга эшләргә. Аларга нинди мөмкинлекләр бирәсез? Яшьләр белән былтыр 7 кеше килде, быел килде 1 кеше генә. Biz бәлкем sizin программа карашлар бардыр. Кайсы театрдан профнепригодный дип, менә Хәния Фәрхи шундый диагноз белән киткән кеше театрдан мәрхүмкәй дога булып барсын. Андыйлар бар, режиссерлар тарафыннан кимсетелгән артистлар бар. Кимдер минем профессия түгелдер бу дип килсеннәр бу театрына. Biz урамнан чакырып кергән кешеләрдән артистлар ясадык. Татарстанның атказан артистлары. Мин үзем профессия, ул профессия укымаган. Мин Тарихчы дип әйтә. Мин Ленин белән Толстой бетерә алмаган, университетны бетергән мөгаллим, укытучы. Ну, бар шундый әйбер. Мин кырыс җитәкче дип саналамдыр инде. Минем үземнең теге күз алу бар театрын дип уйлатыш. Минем иң искитерлек дөньяда шакка торган әйберләрнең берсе мине. Ул менә океанда йөзеп йөрүче балыклар, вак балыклар косяк диләр. Менә бер ниндидер куркынычлы кисәләр, кинәт кенә борылалар, секунд эчендә борылалар. Миллионлаган, миллиардлаган шушы косяк балыклар төркеме кинәт кенә борылыш ясый. Кем алар белән? Шул вакытта сигнал бирә. Каяларның башыклары, каяларның мозг. Менә театр организмында безнең шундый була тиеш. Җиңдек, киттек, күрсәттек, кайттык. Бөтенесе тонус татырга тиешләр, бөтенесе чыкты. Без бүтән театрларда шикелле безнең Билбауны чыкканнарга мөмкинлек юк. Безнең артистлар, алар декоратор куючылар да. Шул спектакль беткәч инде генә алкышларга күмелсәләр дә, аннан чишешне бәреп декорация ситеп, декорация ташырга кирәк. Без һаман юлда. Менә бу әйбер тоже тәрбияли. Безнең азарга андай эшне борын чияргә вакыт юк. 35 көнлек гастроль булды менә безнең. 11 көннән мин автобуста чыккан артистлар белән. Бер министр менә сырада, шуны дөрестүгелдер, минемчә дөрестүгелде. Барып җитәргә кирәк. Меңәр чакрым марш бросок. Менә Актүбәдә уйнадык, Казакстанда Ташкентка барып җитәргә кирәк. 1-2 сутка безнең юлда барып таможня үтәргә кирәк бит әле көне буе. Чыгып барып Ташкентка барып, гостиницага урнашып, әле сәхнәгә чыгып репетициясы. Менә шушындый ниләрдә ясалган тәрбияләнгән театр, әлбәттә ул үзенчәлекле. Без инде теге спецназ шикелле театр дөньясының бер спецназы. Без Титаник була алмыйбыз бер качанда. Бу ул зур шәһәр түгел. Без Титаниклар батырга мөмкин. Алар айсберглардан курка, ә без айсбергларны мышлай уратып үтәргә дик шундый тактический катер. Стратегический тактический катер. Шулай дип әйтәм. Чалт янам. Ул яктан караганда килсеннәр. Тәрбиялибез. Бу аның театрның үзенең законнары, кануннары бар, һәрбер театрның шикелле мишәрлеге бар, шундый темп ритмы белән, динамикасы белән. Аннан соң инде яшәргә урын табабыз, хезмәт хакларын без инде артистларга яхшы торып торырга тиешбез, чөнки алар три в одном. Алар декорация куючылар да, декорация итүчеләр дә, алар актив тормыш алып баручылар, но һәм сәхнәдәге геройлар да. Без инде әлбәттә бу дәүләт драма театрына уңышлар, зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә, Раил әфәндем, булганыгыз өчен. Тапшыруыбыз озак гына якынлашты. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә алдагы көннәрдә күңелле матур яллар теләп, дүшәмбегә кадәр саубуллашабыз. Үзегезнең һәм якыннарыгызның сәламәтлеген саклагыз.